Hayırlı yol ertesi bilen her barşağızını da indi sentyabr sılının yartısına da jitkenbiz. Şul tiklimde tis şaba bu ömür atlap da durmay şabağına bugün onun 15. günü tuğan. Turmuş halleri türlüçe tuğup tura, köngüllerde tınışlık yok, amma indi bu turmuş devam ite, kimdir onu ütte, kimdir onu sütte, kimdir nidir kütte bu turmuştan diyersin. Bugünkü selamımni men saqlanırlık bir asıl ir zatına bağışlayman. Başkırtistan'ın halk artisti Dürtili yigiti Radik Dinahmetovga. Ol sıvıda, hizmette, safta deymeli bugünkü günde de izgi köngülli, matur tilli, imanlı gamelli bu ir zatına saqlanmagan kişi yoktur. Ул СВОга доброволец булып китә. Әнисенә инде мин военный оркестрга барам дип әнисен тынычландыра. Башта пехотада була, аннан инде санитар хезмәтен үти. Гомумән кайда ярдәм кирәген күрә, ул шунда йөгерә. Июль ayında Радик кабыргаларын сындырып, яраланып, туган илгә кайта һәм анда дәва ала да кабат китә хезмәткә. Оборона министерствосы биргән компенсациясын 3 миллион акчаны ул СВО ихтияҗына бирә. Кешелекле, үзе шундый кешелекле, мәрхәмәтле, шәфкатьле бу ир затына арналды бүгенге шигырем. Италиядан аңа һәм аның бүтән аның белән бергә булган солдатларга юллыйм шушы сәламемне. Барып ирешер дип ышанам Радикның үзенә дә. Һәрберебез исеменнән дип әйтәсем килә. Егетләр, нык булыгыз, сак булыгыз, сабыр булыгыз, туган ил өчен нык торыгыз дигән теләктә калам. Бар бит искитәрлек кешеләр. Радик Динахметовка багышладым. Кеше күңеленең матурлыгы сокландыра, хәйран калдыра. Бар бит искитәрлек кешеләр дип җанда ак хисләр уяндыра. Авыр чаклар, йөрәккә тынгы юк. Тетрәнеп яши безнең күңел. Кайдан нинди хәбәр килеп төшәр? Иртәгәсе көн билгеле түгел. Туган илне саклар, яклар өчен ир асыллары уяу сакта. Баш ям сокланырлык затларга язам әле сезгә шул хакта. Башкортстанның халык артисты Радик Динахметов сәргенә. Аллаһым тазалык, бәхет бирсен, көч бирсен иманлы күңеленә. Дүртиле егете, әсәнлеке, күп мөхитлары белән таныш. Мөнәҗәтләрен тыңлаган чакта күңелләргә тула бер сагыш. СВОга юллануы аның гади листовкадан башлана. Синең вакыт җиткән дип язганны укый да тәвәккәлләр була. Хәрби оркестрга барам дип тынычландыра ул әнисен. Җырчы кеше дә кирәк бит анда, солдатларга көч бирер өчен. Пехотада була иң беренче, аннан санитар булып китә. Солдатларга кулыннан килгәнчә Динахметов ярдәм күрсәтә. Флейтасында уйнап концерт куя. Тынга калып тыңлый солдатлар. Әлдә син бар әле дигән җырга алар дәррәү кушылып җырлыйлар. Радик кабыргаларын сындырып дәвалана туган илендә. Солдатлар җәрәхәтенә караганда мин әле ди бик җиңел хәлдә. Мин оборона компенсациясын СВО ихтияҗына күчерә. 3 миллион акчадан шулай итеп егетләр күпме ярдәм күрә. Күз күрүгә гади генә җырчы, иманлы эшләре белән данлы. Мактаныр өчен гамәл күрсәтми, аңа куша шулай вөҗданы. Ил асылы Радик Динахметовка шиксез сәламнәремне юллыйм. Әле дә ул СВОда сафта, җиңү яулап кайтыр дип уйлыйм. Бүтән СВОда булган егетләргә тазалык, саулык, ныклы көч, ышаныч,
ak ümitler dilep bolam. Sizde yigitler bizning bütün işanış, sizde bütün bizning ümitler, isen sağ bulunuz, bir özünüzni saqlagız, hem tugan elini saqlab, yoqlab, hizmetinizni biteriz. Selam yollayın. Aliye Sultan.